Сәлем, дуслар! Сәлем, Йомшак! Син ши йомырканы әши беләсеңме? Сәлем, Сәрбиназ! Юк, әлбәттә. Ә менә пешкән килеш әрши беләм. Телисеңме? Мин ши йомырканы кабыксыз итәм. Әйе, Сәрбиназ, бик кызык бу. Аның өчен нәрсәләр кирәк буласың? Бер ши йомырка. Ярты литрлы банка. Һәм 9% алма сиркәсе. Башта банкага ши йомырканы салабыз. Аны аш сиркәсе белән тутырабыз. Охо! Ниндидер куклар барлыкка килде. Хәзер капкаш белән ябабыз һәм караңгы җиргә куябыз. Иртәгә кадәр көтәргә кирәк. Бигрәк озак икән. Әйдә, вакыт тиз үтсен өчен мин сиңа йомырка турында кызыклы фактлар әйтәм. Әйдә, Сәрбиназ, мин кызыклы фактларны шул кадәр яратам. Йомырканы китәклектән алып кергән көндә үк ашасаң файдалырак. Йомырканы салкын чавырында яисә тоз эчендә сакларга кирәк. Йомырканың сарысы аеруча файдалы. Йомырканы ярым ши, ярым пешкән килеш ашарга кирәк. Моның өчен аны кайнар суга салгач 100-гә хәтле санарга кирәк. Шул чакта йомырка пешәр-пешмәс була. Ә иң яхшысы йомырканы сытып суда яисә сөттә пешерү. Тән пешкәндә пешкән урынга ши йомырка сөртәргә кирәк. Ул аны тиз төзәтә. Бигрәк акыллы син, Сәрбиназ. Менә йомырканы карарга да вакыт җитте, Йомшак. Ә хәзер банкадагы аш сиркәсен түгәбез. Хәзер йомырканы тәлинкәгә куябыз. Менә сиңа нә? Сәрбиназ, ә кабыгы кая китте соң моның? Йомырка кабыгында күп кальций була. Сиркә кальций белән актив реакцияга керә һәм әкренләп эретә. Кызык, бу йомырка йомшак туп шикелле булды. Әйе, бу йомырка тупка ашап калды. Карагыз, ул элпә белән капланган. Аның кабыгы юк. Ә тагын бу йомырка зурайып та китте. Чөнки ул үзенә сиркә сеңдерде. Рәхмәт сиңа, Сәрбиназ. Тизрәк урмандагы башка дусларыма да бу тәҗрибәне өйрәтим әле. Дәүс, Йомшак. Хуш. Дуслар, сау булыгыз. Сау булыгыз, дуслар.